Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Студиядан сезне сәламлим мин Айзилә Батырханова. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы һәм матур эш көне теләп кала. Бүген 18 июль, пәнҗешәмбе. Көннең кайбер истәлекле вакыйгаларын барлап алыйк. Педагога Антон Макаренко әтиәннәргә мөрәҗәгать итеп менә булай язып калдыра. Сезнең гаиләдә һәм сезнең кул астында булачак гражданин үсә. Илдә нәрсә генә булса да, сезнең күңелегез һәм сезнең фикерегез аша ул балаларга барып ирешергә тиеш ди ул. Әхлакый патриотик тәрбиянең кирәкле шарты булып, әти-әниләр белән тыгыз элемтә тора. Сүз дә юк. Балалар бакчалары, мәктәпләрдә укыту, тәрбия бирү процессында патриотик тәрбия бирү мөһим урын алып тора. Тик шулай да беренче урында гаилә. Һәм нәкъ менә шундый үрнәк гаилә бүген бездә студияда кунакта. Татарстанның атказан артисты Марина Карпова һәм аның улы Кузьма Япринцев. Кузьма Казан Суворов училищесында укый. Хәерле көн. Исәнмесез? Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Исәнмесез, хәерле көн. Марина, менә без инде синең иҗатыңны яратып карап барабыз, тыңлыйбыз. Бигрәк тә инде Россия турында җырларың, алар инде шәһәр һәм республика күләм чараларда гел яңгырап тора. Батыр егет тә үсеп килә. Аллага шөкер. Марина, менә балаңны еракка җибәрү ул бик үк җиңел дә булмагандыр. Ләкин менә бер ел узгач, син нинди хисләр кичерәсең? Мин аның белән горурланам, чөнки аның батырлыгы җитте, бер ел укып, өйгә кайтмаска. Ул бит ялларда гына кайтадыр, әйме? Ялларда гына кайта, но ул бит Казанда. Теге әллә ерак шәһәрләрдә түгел. Шуңа күрә инде аның хыялы бар. Ул шул максат куеп, шул хыял артына бара, мин инде аның өчен шатланамын. Белүемчә, әле күптән түгел Кузьманың бит туган көне дә булып узды, әйме? 2 көн элек һәм инде ул үзенең хыялы, зур максаты турында зур телемарафонда инде сөйләп үтте. Нинди хыял әле ул? Өченче булырга хыяллана. Менә бит. Бу хыялларың һичшиксез тормышка ашыр, Кузьма. Рәхмәт. Һәм әле бүген син безгә буш кул белән килмәдең, шулай бит? Менә күреп торам. Гармун тотып, бу бигрәк тә гармун миңа якын бит инде, үзең беләсең, Марина, шуңа күрә инде. Әйдәгез әле, безнең тамашачыларыбызга бер матур көйне яңгыратыйк әле, Кузьма. Афәрин, бик зур рәхмәт сиңа. Марина, шундый сорау бирәм инде. Ничек өйрәнеп китте ул? Гармунда уйнарга. Әйе. Мин җырладым. Ул баштан хыялланды барабан установкасында уйнарга. Һәм инде без уйладык, ул бик каты яңгырый, әйе. Гармун алып кайттык та музыкаль мәктәбенә кердек. Менә бит, шуннан өйрәнеп китте. Безне ошый инде күзләреннән күреп торам. Ошыймы сиңа уйнарга? Әйе? Әйе. Молодец. Марина, сен һәр вакыт үзеңнең матур яңа җырларың белән куандырып торасың. Менә күптән түгел дә бит әле яңа җырың чыкты. Чабата көйләре дип атала ул. Шулай бит? Әйе. Мин инде керәшен. Һәм инде Петрау бәйрәменә берәр яңа җыр яздырырга туры килде. Һәм инде аның авторлары Юрий Макаров һәм Альфред Якшимбетов. Шундый матур, җиңел генә җыр язып бирделәр миңа. Күңелне күтәрә торган. Һәм әйтәле, менә безнең тамашачыларыбызның да кәефен күтәреп алыйк әле шушы җыр белән. Чабата көйләре, тыпырда биюләре, кулларында тальян гармун кушылып бикәле, кулларында тальян гармун кушылып бикәле. Сиңа кушылып, менә шулай иттереп кычкырып торасы килә. Марина, менә безнең тамашачыларыбыз бәлки белеп тә бетермиләрдер. Син бит үзең Октябрьский шәһәрендә тудың, шулай бит. Әйе, Башкортстан Республикасында инде бу. Петербургта укыдың, Мәскәүдә данлыклы Пятницкий хорында эшләдең һәм хәзер инде син Казан шәһәре филармониясе солисты. Син Россия турында бик күп җырлар җырлыйсың дип әйттек инде без. Әлеге җырлар һәрвакыт синең шундый теге ватанпәрвәрлек хисләре белән сугарылган. Менә әлеге җырларны башкарганда син үзең нинди хисләр кичерәсең?
Мин инде Донбасста да булдым, Луганский, Краснодон шәһәрләрендә, военный госпитальләрдә дә чыгыш ясыймын безнең җегетләр өчен инде бәйрәмнәрдә. Һәм инде үземнең малаем Суворовский училищеда укыгач, мин инде бу егетләр белән бер дулкында булырга телим. Һәм инде ул беләсезме, ул бит салган теге Россия турында җырлыйм дип түгел бит инде. Ул минем җан ярган хисләрем. Күңел түренә чыга, Әйе, шушы патриотик җырлар белән мин инде егетләрнең сугышчан рухын күтәрәм. Мин ышанам, безнең егетләр җиңү белән кайтачак тиздән. Аллаһы бирсә. Марина, менә бүгенге сөйләшүебезнең матур нәтиҗәсе булсын әле. Менә сиңа карап, әйеме, Кузьмага карап, бик күп әниләр менә ничек итеп балада ватанпәрвәрлек хисләрен уятырга дигән сорау тугандыр. Менә сире белән бүлешсәңче. Миңа бер фраза ошый: не воспитывайте детей, воспитывайте себя. Ул барыбер гаиләдән тора инде. Ничек син уйлыйсың, ничек син эшлисең, балалар сиңа карап эшлиләр. Балалар сиңа карап уйлыйлар. Шуңа күрә инде баштан үзеннән башла. Бик дөрес. Бик дөрес фикерләр. Бик зур рәхмәт, Марина, бүген иртәңне безнең белән башлаганың өчен. Кузьмага да шулай бик зур рәхмәт. Һәм инде тапшыруыбызның азагында без синең башкаруыңда бер җыр тыңлап узарбыз әле, Аллаһы бирсә. Әлегә тапшыруыбызны бер матур сюжет белән дәвам итәбез. Biz bugün Балашаққа кайттык. Балашақ үзенең күңелле җырлары белән кадерле. Шулай да һәр заманның үз җыры. Бүгенге буын балалары нинди җырлар җырлый? Бүгенге җыр дәресебез гадәти генә түгел. Әйдәгез, дәрескә рәхим итик. Балалар, biz bugün бик матур җыр өйрәнәбез. Фатхрахман Әхмәдиев көе, Гөлшат апа Зәйнәшева сүзләре «Кояш гомере» дип атала. Дәрес барышында җырның тарихы белән дә танышып китик әле. Гөлшат Зәйнәшеваның «Кояш гомере» шигыренә язылган җыр тора-бара бер кыз бала җыр чыгарды исеме ала. Бала әни гомеренең мәңге дәвам итүен теләп кояшка тиңли. Әлеге җырны төрле буын артистлар үз репертуарларына ала. Шулай да ул халык күңеленә Зифа Басырова, Габдулла Рәхимкулов башкаруында уелып калган. Әлеге җырлар безнең Татарстан радиосы фондында бүген дә саклана. Бер кыз бала җыр чыгарган, багышлап әнисенә. Әйдә әнем җырлыйк диеп, өйрәткән энесенә. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим мин, әнием сиңа. Фатхрахман абый үзенең әйтәм бит кешелеклеге белән миңа үрнәк булган, характер белән үрнәк булган кеше ул истә калды. Беләсезме, кайсы заманда булсын, нинди яшьтә булсын кеше, шуның күңелендәге ул әниләргә багышланган җыр бит ул. Чынлап та менә Фатхрахман абыйны искә төшергәндә гомер бик тиз үтә. Менә аның мин гадәттә менә нинди җыр ишетәм, аның язган кешеләре күз алдыма килә. Бу җырны детсад балалары булсын, шуннан шулар җырлый башлыйлар. Рухи тәрбия өлкәсендә нәкъ менә ягымлы аваз белән шагыйрьнең фикерен композитор моңга көйгә салып, һәм шушыны җырчы ике шәхеснең фикерен туры китереп, шушылар үзенекен кушып иҗат башлана. Күренекле композиторлар булсын, Заһид абыйлар булсын, Хаснулла абыйлар булсын, Әнвәр абыйлар бөтенесе шулар янында үзешән композитор дип атанган ул. Ул бит шушы бөек композиторлар рәтендәге иҗатчы кеше булды бит ул. Менә аның әһәмияте шунда. Мин бит инде аларның җырларын җырлап үскән.
Алар эми мөрәҗәтләр җырлап көйләп үскән. Шушыларның үзе чит илләрдә дә шәхес ясарга туры килгән икән миңа. Шушы татар җырларын җырлап, шунда чит илдәге кешеләрнең сокланып карап, миңа шаккаттым. Менә татарның моңа көе ул бөтен милләтнең күңеленә ята торган икән. Мин кар җәмгыятендә эшләгәндә шунда керәдер бит ул. Мин анда җаваплы секретарь булып куйдылар мине. Шунда анда баян бар иде. Шушыннан соң карый баянны күрдем. Ала да уйный башлый. Фәтхәрахман абыйның да җан җылысы, менә бөтен фикере дә, моңы да, уйлары да, аның күңеле ничектер теге яла күңелле кеше дип әйтер идем мин. Һәр язылган шигырь җыр булмый, ә Гөлшат апаның таланты аның шигырьләренең җырлап торуында. Без бүген Гөлшат Зәйнашева турында истәлекләрне аның кызы Асия Зәйнашева белән барлыйбыз. Кояш гомере дигән җырны минем әнием композитор Фахтрахман Ахмадиев белән бергә язган. Фахтрахман абый ул хәвәскәр композитор иде. Билгеле, сугыш елларында, сугыштан соң авылларда музыка мәктәбе юк иде. Шуңа күрә ул үзе баянда уйнарга өйрәнгән, үзе бик матур уйныйдыр, матур җырлыйдыр. Беләсезме, минем хәтердә бала чактан ук мин аны хәтерлим. Ул безнең өйгә еш киләдер, алар әнием белән дуслар. Бик матур, сикемле, ягымлы кеше иде ул. Аның җырлары бик популяр иде. Ләкин аның гомере озын булмады. Ул 56 яшьтә гомере өзелде. Әнием Фахтрахман Ахмадиев турында статья язган. Аның исеме Табигатьнең моңлы баласы дигән. Анда да ул статьяда берничә җөмлә бар җыр турында. Уланда булай дип язган. Кояш гомере дигән җырыбызны кызык кына язмышы булды. Ул җырны 1963 елларда Ялкын журналы редакторы Роза Хафизова аналарга багышланган җырларыбыз юк, бер җыр язгыз әле дип сораган. Һәм бу җыр бик тиз арада язылды. Әним шигырьләрне язды, Фахтрахман Ахмадиев музыка язды, бик тиз арада популярлашты бу җыр. Халык бик яратадыр радио тыңларга. Итәнге концерт, көндезге концерт, кичке концертны көтеп, халык көтеп тыңлыйдыр яратып. Балалар тапшырулар да бар иде. Итәнге сәгатьтә унда микән 11-дә аның редакторы Нәсима Ахмәтҗанова иде. Алар бергә пединститутта укыдылар әнием белән. Алар бик тусы һәм Нәсима апа сөйлидер, безгә бик күп редакциягә хатлар килә, шушы җырны сорыйлар, тапшырыгыз дип. Менә шуңа күрә балалар тапшырында да бу җыр еш яңгырыйдыр. Жырны шишмәләр ишеткән, кошлар отып алганнар, сандугачлар һәм тургайлар, матур көйгә салганнар. Кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим әнием сиңа. Бу җыр безнең менә бала чактан элек бит радиодан концертлар еш көндә иртән кич буладыр. Һәм бу җыр бик еш яңгырыйдыр. Алай булмаса мин аны отып теге хәзер хәтерләмәс идем. Хәзер дә ул бик актуаль җыр. Ул үзе шул хәтле ничектер җиңел вальс ритмында язылган, үзе минорный тональностьта булса да, шул сүзләргә бу мелодия тәңгәл килә. Шул хәтле җиңел ул отыла, халыкка кереп китә торган музыка. Гади һәм ул примитивлык гади түгел, ә шундый гади югары зауыклардан килеп. Кеше күңеленә керә торган шундый музыка. Бик кызганыч, безнең күп кенә менә хәвәскәр композиторлар булып калдылар. Без белмәсәк, аны Фахтрахман Ахмадиев язган дип. Ул халык җыры кебек яңгырый. Шундый дәрәҗәгә күтәреп була бу җырны.
Әлеге җырны без бүген әйдәгез бергәләп җырлыйбыз. Ул буыннардан буыннарга дәвам итсен. Әниләрнең кадере еллар узган саен арта. Балалар, ошадымы сезгә җыр? Бүгенге тапшыруыбыз оза гына якынлашты. Сезнең белән сау булашабыз. Исән, имин.